الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bütün ғаламнарны юктан бар қылып, тәрбие беруші Аллахы Субханаху Хақ Тағалаға біз истихфарларыбызны, хәмд, сәнәрбізі айтабыз. Әгер Аллах Тәала үз рәхмәті білән кімнедір туры юлға күндірсе, оны һич бір кімне адаштыра алмас. Һәм шулай ук әгәр Аллах Тәала үз гаделлеге белән кемне адаштырса, аны һич бер кем дә аны турыга күндерә алмас. Шаһадат китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк. Һәм Мухаммад бин Абдулла аның кулы һәм илчеседер. Саллаллаху алейхи ва аля алейхи ва асхабихи аҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ, хөрмәтле дин кардашларым. Аллаһның киң рәхмәте белән ошбу көнне, җомга көнне без монда килә алдык. Иншалла үмитләнәбез, без кергән чакта капкаларда утырган фәрештәләр безне язып алды. Аха, килде бу. Я Рабб, маласының кулың җомга вагазына килде. Үмитләнәбез, безне язып куйдылар дип. Үмитләнәбез, җәмәгать безнең ике атна, ягъни ике җомга арасында кылынган гынаһларыбыз кичерелә дип. Үмитләнәбез. Шулай ук үмитләнәбез, ике җомга арасында кылынган изге гамәлләр һәм гыйбадәтләр кабул ителде дип. Һәм ниятлибез, иншаалла, ошбу җомга вагазы һәрберебезгә файдалы булыр дип. Иншалла үмитләнәбез һәм тыңлап утырабыз. Җитди безгә килә торган аят хадисләрне ишетеп, үз гамәлләребезгә, үз тормышыбызга кертәбез дип җәмәгать. Әйе, хөрмәтле дин кардашларым, көннәр үтә, айлар үтә. Шагбан айына кирдек. Аллаһның рәхмәте белән. Кайчан ул? Кайчан гына без? Субханаллах. Менә бит Рамазан дип сөйләшеп йөргәнек җәмәгать 29 көн калды. 29 көн калды, субханаллах. Готовы мы к Рамазану? Һәрберебез үз-үзебезгә, үз гаиләбезгә, балаларыбызга, хатыннарыбызга менә шундый сорау бирсен: без Рамазан аена әзерме? Аллаһ Тәгалә Раҗаб айын бирде, ихтибарлы ай, харам айы, ихтибар итегез дип. Будьте внимательны. Аннан соң Шагбан айын бирә. Әзерләнегез дип. Әзерләнегез, әзер булыгыз дип. Чөнки Рамазан айы ничек килә, шулай китә дә ул. Аңлый да алмыйча каласың. Кинәт, быстро пролетит время. Так же быстро, как прошло время с того Рамазана. Год прошел, субханаллах. Что поменялось? Что мы изменили в своей жизни? Что мы внесли новое из гыйбадата в свой обычный день? Что мы выучили из Корана? Какие книги прочитали?
Мы улучшили свой нрав. Сұраулар көп жамағат. Сұраулар көп жамағат. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардашларым, иң беренче үземә һәм сезгә Шагбан айының дәрәҗәсе, әһәмиятен сөйләргә рөхсәт итегез. عن أسامة بن زيد قال قلت يا رسول الله لم أراك تصوم من الشهر ما تصوم من شعبان. Усама бин Зейд сахаба, ол пейгамбарыбызга әйтә: "Я Расулулла, саллаллаху алейхи ва саллям, Шагбанда кебек синең ураза тотканың һәр көнне ихтибар итеп, әһәмият биреп мин күргән юк ти." Я не наблюдал, говорит он, Усама бин Зейд, что ты, я Расулулла, так много, чтобы постился в какой-то другой месяц, как только не Шагбан. Нәрсә җавап бирә? قال ذاك الشهر يحفل الناس. Шагбан айы ди, кешеләр загиф, ягъни гафил, беспечность. Это месяц, к которому люди относятся беспечно, говорит Расулullah саллаллаху. Бейна Раджаб ва Рамадан, ва хуа шахру турфау фихи ал-а'мал иля Раббил аламин. Ушбу ай Раджаб белән Рамазан арасындагы ай. Һәм ушбу ай кешеләрнең кылган изге гамәлләре һәм гыйбадәтләре Аллаһка күтәрелә ди. Кабул ителә ди. Менә шундый ай ул Шагбан айы. Һәм пәйгамбәрбез әйтә: "Ва хиббу ан урфа амали ва ана саим." Һәм мин телим дә ушбу айда, әгәр дә ушбу айда гамәлләр күтәрелә икән, гамәлләр кабул ителә икән, пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтә: "Мин телим дә ушбу айда минем гамәлләрем кабул булсын, ва ана саим, һәм мин уразада булсын" дип. Раз в этот месяц принимаются дела, записываются дела, я хочу, чтобы в этот месяц я был постящийся, говорит посланник Аллаһа. Шуңа күрә без күп хадислар укыйбыз. Шагбан айында пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям күбесенчә, тулысынча ураза тоткан. Һәр көнне җәмәгать. Хәтта җомга көнне дә. Без җомга көнне ураза тотмыйбыз нафилне. Әмма ләкин бар шундый ай пәйгамбәрбез тулысынча аны тоткан. Әмма соңгы берничә көнне ул тотмады. Ни өчен? Рамазан айыннан аерылыр өчен. То есть он практически весь месяц держал ураза в Шагбан, но последние дни не держал, чтобы была разница между Шагбан и Рамадан. Величие Рамазана невозможно как-то, значит, описать или как-то, как сказать, невозможно. Аның дәрәҗәсе зур Рамазанның, без аның әһәмиятен аңламыйбыз. Кашан аңлыйбыз? 5-7 көнне Рамазанның аңлый башлыйбыз. Беренче көнне безнең ураза, кем ураза тотмый? Мне очень жаль этих людей, которые не постятся нафиль. Мне очень жаль тех, которые начинают поститься только в Рамазан, и им сложно, им трудно. Еще работа, еще обязанности. И только на какой-то через неделю день они начинают понимать: субханаллах, же Рамазан. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардашларым, бу Аллаһның рәхмәте. Бу Аллаһның рәхмәте. Аллаһ Тәгалә безне загыйф итеп яралты. Хуликал инсану заифан. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә безгә мөмкинчелек бирде, мә сиңа мөмкинчелек, мә сиңа форсат, кулланыш бу форсат белән. Воспользуйся этой возможностью и подготовься.
Шуңа күрә, кем әле ошбу ел даурында гафил булды, карагыз ничек хадиста килә, гафля, беспечность. Кто люди проявляют беспечность? Гафиллек. Һәм кем гафиллек ел даурында күрсәтте, менә сиңа Шагбан. Менә сиңа мөмкинчелек. Шагбан ул ураза. Айы дип әйтәбез без аны сөннәт буенча. Һәм ураза гына түгел, җәмәгать, намазлар шулай ук торгызу. Намазларны торгызу. Таравихта менә килә ул таравих. Менә хәзер монда басып, җылап басып торырбыз. Машалла. Шул хәтле рәхәт. Хафиз, Коръән хафиз, таравихны алып бара. Машалла. Эй, сагындык инде без Рамазанны. Машалла. Әмма ләкин без тора алабызмы намазны? Безнең 8-нче рәкатләрдә аякларыбыз түзәме безнең? Тәннәребез, безнең нәфесебез түзәме? Будет ли наш нәфес рад тому, что мы будем выстаивать 20 ракагатов? Готовы ли наши ноги выстаивать это? Или будут мысли какие-то? Быстрее домой вернуться дип. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардашым, менә бу тәрбия. Әлбәттә, үз-үзебезне тәрбияләйбез. Һәм Шагбан ае нәкъ шул ай, кто не обратил внимания, не смог. Дөнья нәрсә шисең инде. Һәрберебез җәмәгать дөньяга алдаланабыз. Һәрберебез ахиратны онытабыз җәмәгать. Һәрберебез инсан Насиян, яни онытулшы, яни забывчивый инсан. Так оно пришло. Әмма ләкин һәр вакыт, тагын бер кат әйтәм, Аллаһ Тәгалә безне ярата. Ул безгә менә шундый мөмкинчелек бирә. Шуңа күрә Шагбан ул мөмкинчелек, форсат. Узган айларда эшләмәгән, үз гадәте безгә кертмәгән изгелекләрне, гыйбадатларны кертер өчен. Гадәт. Мы часто говорим об этом от слова ада. По-арабски счет. Постоянно что делается? Ада. Яни гил эшләнә торган. Гадәткә кергән безнең гамәлләребез, безнең гыйбадатларыбыз. Шуңа күрә менә бүген төнле торабыз. 3нче артыда монда. Сәгать 1дә монда тахарат алып. Һәм 2 рәкагатны укып алабыз. Тахаҗуд намазын торгызабыз. Кыямны торгызабыз. Ни өчен? Рамазан айга кергән чакта ул безгә гадәти рәвештә булсын өчен. Чтоб для нас в Рамазан, помимо того, что ураза будет для кого-то сложный, да еще потом стояние, таравих будет сложный. Вот чтоб такого не было, есть шанс. 29 дней. Үз тәннәребезне, үз җаннарыбызны, үз нәфесебезне җәмәгать әзерләргә. Әзерләргә нәрсәгә? Рамазан айына. Ничек? Как спортсмен готовится к соревнованию? Как он себя тренирует? Напрягает? Как студент готовится к экзамену? Как? И только в день экзамена студент, который шел на него и думал, что он так-то помнит, тут читал, тут я смотрел, тут записал, сдам, иншаллах. Думает он. И только там, когда ему придет вопрос, он только тогда поймет, что он мало читал, мало готовился. И вообще, оказывается, это трудно, имтихан. Шулай җәмәгать. И спортсмен тоже так же, который думает, что вот он там взял на себя какую-то нагрузку, что он в форме, что он может, выходит и проигрывает. Или не тот результат получает. И там он понимает, что где-то не доделал, где-то не дотренировался, субханаллах. Шуңа күрә, аннан соң үкенерлек булмасын җәмәгать. Үкенерлек булмасын, чтоб потом не было сожаления, что ты Рамазан не прошел должным образом.
чтоб не было сожалений. Чөнки җәмәгать үкенү, аны кайтарта алмыйсың син ул көннәрне. Ул айны, ул атналарны, ул көннәрне, ул мизгелләрне син кайтарта алмыйсың. Ты не вернешь это. И самый страшный день сожаления, үкенү көне, ул кыямәт көнендә булачак. Һәм Аллаһ Тәгалә Мәрьям сүрәсендә 39-нчы аятта әйтә: "Аъуду биллаһи минеш шайтанир раҗим. Ва анзирхум яумал хасра иза кудия ал-амру ва хум фи гафлати ва хум ла юъминун." Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә әйтә: "Ихтибар итсеннәр, хәсрәт көне турында искә төшерсеннәр. Әйт аларга дип әйтә. Ул вакытта инде соң булачак дип әйтә Аллаһ Субхан Тәгалә. Ул пәйгамбәребезгә кушты безгә җиткерер өчен. Я пәйгамбәр, әйт мөэминнәргә, мөселманнарга, кыямәт көне җиткәч бер нәрсә кайтарта алмыйсың. Үткәне үткән була. Шуңа күрә үкенеч булмасын. Һәм иза кудия ал-амру ва хум фи гафла. Һәм ул эшләнгән була. Ул инде кылынган була. Һәм сез гафил булдыгыз. Вы были беспечны. И что тут дальше идет? Такие страшные слова. Вы были беспечны. И ла юъминун. Иң куркыныч шул, җәмәгать. Әгәр дә без иман китердек икән Рамазан айына, әгәр дә без иман китердек икән пәйгамбәребезнең сөннәтенә, аның кылынган гамәлләренә, кая безнең иман? Кая безнең гамәлләр? Сүздә генәме, гамәлдәме ул? Кая ул? Шуңа күрә ла юъминун — это очень страшное предупреждение. Предупреди, говорит, их о дне печали, о дне покаяния, сожаления, то, что уже не вернуть, то, что решение уже будет принято. Вакудия аль-амр. Решение будет уже принято, но они проявляют беспечность и не уверуют, говорит Аллаһ Субхан Тәгалә. Шуңа күрә җәмәгать 29 көн кала. 29. Иншалла мин тырышам, җәмәгать. Мин аны үземә әйтәм беренче. Һәм сезгә җиткерәм. 29 көн эчендә без әзерләнгән спортсменнар кебек булырга тиешбез. Без укыган, әзерләнгән шәкертләр, студентлар кебек булырга тиешбез. Мы должны быть готовы к Рамазану. Как готовиться к этому достойным образом? Шуңа күрә хәзер ураза тотып, тырышырга, һәр көнне булмаса да, көн аралаш. Төнне намазларны торгызып, җәмәгать, нәфил намазларын, төнге намазларын, тахаҗудларны, кыямнарны торгызып, готовясь и намазами тоже. Һәм мал мөлкәтебезне әзерләп, төгәлләп, алга таба, Рамазан айы, бер садака 700-дән менә өскә. Күпме ничек садака бирермен икән дип борчылып, хәзер үз мал мөлкәтебезне без әзерлибез. Сейчас мы готовим закат, сейчас мы готовим, считаем, подготавливаемся, как мы можем в этот месяц сделать садака. Хәзер. Һәм Рамазан айында без кирәбез әзерләнгән. Рухи яктан да, сәламәтлек яктан да, матди мал мөлкәт яктан да без иншалла әзер булырга тиешбез. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu